Elektron pochtabizga kelgan tag'in 2 qutlov xatini o'qib ketashim kela. Bu yo'li 55 yoshlik motor yubileyi bilan chin ko'ngildan millatdoshimiz Hamsevarov Rafael Tavfiqulin, yaqinlari Asiya Shamilevna, qizi Gulnaz, turmush iqdoshi Rafael, bolalari Artur, Kseniya ham Amirchik, o'g'li Rafael, xotini G'aliya, bolalari Nadir ham Daniel qutlilar. Олар тормышыгызның кояшлы көн кебек ямлы булуын, тау елгасы кебек шаулап торуын, йөрер юлларыгызның аяз көн кебек якты, диңгездәй киң булуын телиләр. Безнең якыныбыз Иске Кулатка бистәсендә туып үскән кеше. Безнең бер туган сеңлебезгә өйләнеп, алар бик матур гомер кичерделәр. Мәхәббәттә 2 кызларын үстерделәр. Язмыш сукмаклары аларны туган якларыннан еракка алып китеп, Мәскәү өлкәсенә урнаштырды. Балалары инде үсеп җиттеләр. Аларның өйләренең ишеге гомере буе бар туганнарга да ачык булды. Рафаэлебез бик кунакчыл, йомшак күңелле якыныбыз. Ул безнең яраткан сеңлебезнең сөекле ире генә түгел, ул әле безнең иң якын, иң ышанычлы туганыбыз да, дустыбыз да. Без аның белән инде бик озак еллар бергә. Бүген инде без бик яхшы беләбез. Әллә нинди очракта да, авыр минутта, катлаулы хәлдә дә ул үзенең мәшәкатьләрен читкә куеп, чабып килеп, җилкәсен куяр, ярдәм итәр, киңәшен бирер. Ул безгә дустыбыз да, якын туганыбыз да, бер туган абый, энебез төсле дә. Һәм безнең өчен бу якын мөнәсәбәтебез бик кадерле нәрсә. Шуңа күрә бүген безнең бар гаиләбез үзебезгә нәрсә теләсәк, аңа да шундый теләкләрне телибез. Иң әһәмиятлесе саулык, сәламәтлек. Бар гаиләгезгә бәхет һәм мәхәббәт, киләчәктә дә гаиләгездәге җылылык, мәхәббәт тик арта барсын. Иминлек белән шатлык истәлсен. Балаларыгыз сезне тик куандырып яшәсеннәр. Бар эшләреңдә дә уңышлар телибез. Без шундый кияүгә тап булуыбызга бик шат. Әйе, күрешкәч безнең аралашу өчен сүзләр бетми. Гел синең кәефең күтәренке, гомердә яшәке сүз әйтеп, күңел рәнҗетмисең. Әле ярый безгә шундый кияү насыйп булган. Һәр кем килә җиргә бәхет өчен. Эзли, таба, менә үрләргә, насыйп булсын сиңа канатланып, гомер тауларына менәргә. Игелекле булсын гомер минутларын, яшәүдән дә ямле ни бар тагын. Булсын сиңа байлык, шатлык булсын, бәхет чишмәләрең һаман тулсын. Борчылма син, әгәр юлларыңда каршылыклар килеп чыксалар, җирдә сине эзләп яратучы якын кешеләрең булсалар. Рафаэль абый, алдагы бәйрәмнәрне, юбилейларны да туганнарыгыз белән бергәләшеп, күңелле генә үткәрергә язсын иде. Сезнең өчен Асия апа баланыклары белән сайлаган җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Bere bolsun, zatlı bolsun, yaşayan sayın gel.
дәвам итәбез. Һәм бик матур юбилей, 55 яшь тулу көне белән якташыбыз Хансевяров Рафаэль Тәфик улын котлап, тагын бер хатны якыннары. Хөснетдиновлар гаиләсе, Фәридә Шамиловна, улы Рамил, килене Лилия, оныгы Булат, Мадифоровлар гаиләсе, кызы Альбина, кияве Ринат, оныгы Усман, Яфаровлар гаиләсе, Камил, Фәрид, тормыш иптәше Венера, кызлары Регина һәм Диана язганнар. Бүген котлау хатын язганда, аралар ерак булуына бераз үкенеп куйдык. Чөнки билгеле, тиз ара җитәргә мөмкинлек юк. Ләкин без күңелебез белән сезнең янда. Икенче уебыз, Фирүзәбез, Худайга шөкер, бәхетле диюебез. Чөнки ул киң җилкәле, ышанычлы киявебез белән яши. Без аларның гаиләләренә нык сыкланып, горурланып карыйбыз. 55 яшь Рафаэль. Ул ир-атлар өчен бик матур вакыт. Чөнки дәрт, көч әле нык. Аллага шөкер, саулык та җитәрлек. Инде кызлар бой үсеп җиттеләр. Тормышның ямен һәм тәмен татып яшисе генә калды. Бүген юбилееңдә сиңа чын күңелдән эшләрендә уңышлар телибез. Нигә генә тотынсаң да җиңеллеген Ходай бирсен. Фирүзәбез белән бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп яшәгез. Кунакка да ешрак кайтуыгызны көтеп калабыз. Бер көнлек дөньяда ешрак күрешеп, аралашып яшәү үзе бәхет бит. Кадерледән дә кадерле кияү һәм абыебыз, сине бүген чын күңелдән юбилей белән котлыйбыз. 55 дигән сүзгә дә ышанып җитеп булмый. Бүген сиңа кадерлебез ник икән 30 тулмый. Бер карасаң, бик яшь әле, батыр, җитез дә үзең. Халык арасында йөри әйтелгән ни бар сүзең. Киләчәктә бергә тату гына яшиек. Теләгән эшләрне эшләп яшеннәрдә яшниек. Мәскәү белән Кулатканың күп чакрым арасында. Шуңа барып бүләк итеп, җыр яңгырар алдыңда. Кадерле Рафаэль абый, бар якыннарыгыз белән бергә сезнең бәйрәмгә шатланабыз һәм алар сайлаган җырны тыңларга чакырабыз. Яшьлегем җилкәннәр җиге, соңлап булса да кайтасы иде. Үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак кыйылса да, язда һаман уйларым. Үткән гомергә төрлесен туры килде күрергә. Сагыш капласа аяз күгенне, шатлык елмаеп ачты күңелне. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак кыйылса да, язда һаман уйларым. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак кыйылса да, язда һаман уйларым. Рәхмәт Худайга, рәхмәт дөньяга, сөйгән ярыма, туганнарыма. Яшисе килә дуслар булганда,
darmon